күп булган икән, бихисап. Ул менә шул кадәр зыялы, затлы татарның каймагы белән аралашып, алар белән күпме йөзләгән, инде меңнән арткан инсаннары тапшырулар әзерләү, халыкка шуны җиткерү, халыкның күңеле сусаган нәрсәнең нәрсә икәнен, шишмәнең кая икәнен белү, табу һәм шул шишмәдән су агызып, аларның күңелен сугару, ул бик зур бәхет Ләйсән. Һәм менә шушы бәхетле 10 ел өчен Аллага шөкер дип әйтәбез. Безнең 10 еллыкка багышланган чаралар дип кенә карап булмый инде. Безнең ел сайын чаралар, радиодагы эшчәнлектән тыш та бик күп чаралар үткәрелеп килә. Бу ел без инде концерт эшчәнлегенә тотындык бит. Кабатланмас моңнар дип башлап җибәргән идек без аны, һәм менә шушы Кабатланмас моңнар концертының тәртипле 10 ел дигәне безнең Алла боерса 17 апрель көнне Габдулла Тукай исемендәге филармония залында бик матур чара булып үтәчәк инде.